Шаллыда сулыклар айырым ихтибар үзәгендә. Мәләкә, Шулман елгаларына кече суднолар инспекторлары, шәһәр хакимияте хезмәткәрләре, коткаручылар көн сайын рейдка чыга. Алар елгаларда фаҗигаләргә юл куймас өчен кизү тора. Уважаемые отдыхающие, не забываем о правилах поведения на водных объектах, чтобы соблюдали все правила безопасности для предотвращения несчастных случаев и происшествий на водных объектах. Шаллыда законлы пляж берәү генә, Табиев Ярбуе районында. Калганнары кешеләр күпләп ял итә торган урын булып санала. Кояшта кызынырга, уйнарга була, тик менә суга керү тыела. Халык күбрәк Мәләкә елгасы, Элеватор тау янындагы сулык, Навигатор яхта клубы, 48-нче комплекс Шаллы яры буенда ял итә. Неустановленные места, мы не знаем, какая там глубина. Билгеләнмәгән урыннарда без суның тирәнлеген, ләм катламын белмибез. Су төбендәге су үсемләр, ташландык әйберләр су коенганда имгәнү, җәрәхәтләнү китергә мөмкин. Шуңа күрә ял итүчеләргә билгеләнгән урыннарда гына су коенырга тәкъдим итәбез. Үзәк урамындагы пляж шәһәр халкы һәм кунакларының яраткан ял итү урыннарының берсе. Су коенырга билгеләнмәгән урыннарда коткаручылар юк. Су төбе коенырга яраклаштырылмаган. Ял итүчеләр төрле фикерләр әйтә. Если уж и позагорать, как-то насладиться, не знаю, водой или еще чем-то, то это только здесь. А то, что запрещено, не запрещено, но это не мои проблемы. Надо как-то чистить, что ли. Закрывать надо, я не знаю, как быть-то. Купаться дети все равно хотят. И взрослые купаются. Мы на даче купаемся, подальше от города. Ну, как-то дно почище, песочек. Тут либо камни какие-то, либо, я не знаю, мусор вообще валяется. Вот тут все какие-то пена, трава. Кече сотнылар дәүләт инспекторлары саклану листовкаларын тарата, суда куркынычсызлык чаралары турында искә төшерә. Бирәк тә балаларны игътибарсыз калдырмаса кирәк. Суга исерек хәлдә керү тыела. Елгаларда сентябрьгә кадәр кизү тору оештырыла. Киләсе атналарда инспекторлар һава торышына карап рейдларны дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Шаллы.